Гайса үзенең янына 12 шәкертен чакырып алып, аларга явыз рухларны куып чыгару һәм төрле авырулардан, төрле ширләрдән сауыктыру кудрәтен бирде. Менә ул 12 рәсүлнең исеме. Беренчесе Петр дип аталган Шимон һәм аның бер туган кардәше Андрей, Зебедей углы Якуб һәм аның бер туган кардәше Яхья, Филипп һәм Бартуломай, Томас һәм салым җыючы Маттай, Халфай углы Якуб, Таддай, көрәшче Шимон һәм Гайсәгә хыянәт итәчәк Яһүдә Искариот. Насихат биреп, Гайса менә шушы 12-не юлга озатты. Башка халыкларга бармагыз һәм Самарияның бер шәһәренә дә кирмәгез. Бигрәк тә Исраил халкының югалган сарыклары янына барыгыз. Барганда исә күкләр патшалыгы инде якын дип хәбәр итегез. Авыруларны савыктырыгыз, үлгәннәрне терелтегез, махаулларны тазартыгыз, җиннәрне куып чыгарыгыз. Бушлай алдыгыз, бушлай бирегез. Билбау янчыгызга салу өчен үзегез белән алтын да, көмеш тә, бакыр акча да алмагыз. Биштәр дә, алмаш күлмәк тә, аяк киеме дә, юл таягы да алмагыз. Эшләгән кеше үзенә ризык бирелүгә лаек. Берәр шәһәр яки авылга килгәч, лаеклы кешене табып, киткәнче аның өендә калыгыз. Өйгә кергәндә иминлек теләген әйтегез. Әгәр өйдәгеләр лаеклы булса, сез теләгән иминлек анда булсын. Лаексыз булса, иминлегегез үзегезгә кире кайтсын. Берәр йорт яки шәһәрдә сезне кабул итмичә, сүзләрегезне тыңлап та тормасалар, бу йорттан яки бу шәһәрдән киткәндә аякларыгыздан тузанны кагып төшерегез. Сезгә хак сүз әйтәм. Кыямәт көнендә Сәдүм белән Гамура шәһәрләренең хәле ул шәһәрнекенә караганда җиңелрәк булыр. Мин сезне сарыклар сыман бүреләр арасына җибәрәм. Шуңа күрә йыланнардай акыллы һәм күгәрченнәрдәй эчкерсез булыгыз. Кешеләрдән сакланыгыз. Алар сезне мәхкәмәләргә тапшырып хөкем итәрләр. Гыйбадәтханәләрендә камчыларлар. Сезне идарәчеләр патшалар каршына минем аркада алып барырлар. Сез аларга һәм халыкларга шаһидлек бирерсез. Үзегезне мәхкәмәгә алып барганда, нәрсә һәм ничек сөйләрбез дип хафаланмагыз. Сезгә ул сәгатьтә нәрсә сөйләргә кирәклеге белдерелер. Әйткән сүзләрегез сезнеке булмас. Сезнең аша атагызның рухы сөйләр. Кардәш кардәшен, ата баласын үлемгә тапшырыр. Балалар ата-аналарына каршы чыгып аларны үтертер. Минем аркада барысы да сезгә нәфрәт белән карар. Әмма ахырга кадәр чыдаган кеше кутылыр. Бер шәһәрдә эзәрлекли башласалар, башкасына качыгыз. Хак сүз әйтәм. Сез Исраилнең барлык шәһәрләрен әйләнеп чыгарга өлгергәнче, Адәм угылы киләчәк. Шәкерт үзенең остазыннан үстен булмый. Хезмәтче дә үзенең хуҗасыннан үстен булмый. Шәкерт исә остазы кебек, хезмәтче хуҗасы кебек булса, шул җитә. Йорт хуҗасын Билзебул дип атыйлар икән, идәгеләрен инде бигрәк тә шулай дип атарлар. Шуңа күрә ул кешеләрдән курыкмагыз. Ачылмый калмас яшерен нәрсә һәм беленмәс һичбер сер юк. Мин сезгә караңгыда сөйләгәннәрне көн яктысында сөйләгез. Шылдап әйткәннәрне өй түбәләреннән игълан итегез. Бәдәнне үтереп тә җанны үтерә алмаучылардан курыкмагыз. Күбрәк җанны да, бәдәнне дә җәһәннәмдә һәлак итүче Аллаһыдан куркыгыз.
2 чыпчык bir бакыр тәңкәгә сатыла түгелме? Әмма алай да аларның берсе дә атагызның рөхсәтеннән башка җиргә төшмәс. Сезнең хәтта башыгыздагы һәр чәч бөртеге дә санаулы. Шулай итеп, курыкмагыз. Сез өер чыпчыклардан күпкә кадерлерәк. Кешеләр алдында мине икрар итүчене мин дә күктәге атам алдында икрар итәрмен. Инде берәрсе кешеләр алдында миннән ваз кичсә, мин дә күктәге атам хузурында аннан ваз кичәрмен. Мине җиргә тынычлык китерер өчен килде дип уйламагыз. Мин тынычлык китерергә дип килмәдем, әмма кылыч алып килдем. Мин угыл белән атаны, кыз белән ананы, килен белән кайнананы аерырга дип килдем. Кеше өчен үз өендәгеләр дошман булыр. Атасын яки анасын миннән артык яратучы миңа лаек түгел. Угылын яки кызын миннән артык яратучы миңа лаек түгел. Үз хашын алып, миңа иярмәгән кеше миңа лаек түгел. Җанын үзе өчен сакларга тырышучы кеше аны югалтыр. Минем хакка җанын югалткан кеше аны табар. Сезне кабул итүче мине кабул итә. Мине кабул итүче мине җибәрүчене кабул итә. Пәйгамбәрне пәйгамбәр булган өчен кабул итүче пәйгамбәрнең әҗерен алыр. Тақваны тақва булган өчен кабул итүче тақваның әҗерен алыр. Шушы иң түбәннәренең берсенә шәкертем булганы өчен бер чынаяк салкын су эчерсә, хак сүз әйтәм. Ул кеше әҗерсез калмас.